Алдагы сәламебез Николаевка районы Никулина авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен, күркәм юбилеен зур Чиркли авылында туып үскән милләттәшебез Мустиева Мәрьям Әббәс кызы каршылый. Матур гомер бәйрәме белән аны ихлас күңелдән тормыш иптәше Рафаэль, кызы Рәшидә, кияве Кәрим һәм кыдагылары котлыйлар. Безнең сөекле, кадерле кешебез гаиләдә көтеп алынган беренче бала булып дөньяга аваз сала. Мәктәпне уңышлы гына тәмамлап, башлангыч сыйныф укытучысы һөнәрен техникумда үзләштерә. Аннары университет тәмамлап, олыгаеп җитеп, яраткан әтиебез белән гаилә корып җибәрәләр һәм мәхәббәт җимешләре булып мине дөньяга китерәләр. Әниебез киң йөрәкле кеше. Ул гомерен тулаем безгә багышлады. Иртә, көнме, төнме, ул гел безнең хакта уйлап, безгә ярдәм итәргә тырышып яши. Балалар яраткан йөрәге аның 30 ел мәктәптә хезмәт куйдырды. Изге эштә, балаларга белем бирүдә үтте аның гомере. Укытучы буларак, аны балалар да, хезмәттәшләре дә гадел, ачык күңелле булуына күрә яраталар. Ул һәммәсенә дә киңәш белән, җылы сүз белән ярдәм итәргә ашыга. Шуннандыр ул яраткан укытучы булып күпләргә үрнәк тудырды. Яраткан тормыш иптәшем, алтын юбилеең белән сине ихлас күңелемнән котлыйсым килә. Ярты гасыр гомер үтсә дә, син һаман минем өчен иң матуры, иң шаяны, иң акыллысы була аласың. Чын күңелдән сиңа бер кайчан да авырамаска телим. Бары яхшы уйларда гына булсын күңелең акыллым. Ә иң мөһиме, саулыклы булып яша. Мин бит сине бик нык хөрмәт итәм, яратам алтыным. Син янымда булсаң, гөлләр чәчкә ата, нурын сибә күңел кояшым. Күзләремдә очкын, йөрәгемдә ялкын, син бит җаным минем, җан ашым. Син мәңгелек язым, җәем минем, алтын көзем, аппак карларым, очып йөрим бәхет илләрендә, син булганга янда тиң ярым. Сине сөю шундый ләззәт миңа, сине сөю шиксез бәхет миңа. Ярый әле син бар яннарымда, рәхмәт җаным, мең рәхмәт сиңа. Бердән бер кызым дип, иркәләп һәм сөеп, үстердең син мине әнкәем. Җил яңгыр тидерми, яшисең хәзердә, кадерләп ниләр соң әйтием. Гомерем буена тоям мин әнием, наз тулы йөрәгең җылысын. Телимен мин сиңа бәйрәмең көнендә саулыкның кырыштай ныклысын. Минем өчен яшәү өлгесе син, бар назыңны миңа багышладың. Аппак карлар яуган шушы көндә таралсыннар барлык сагышларың. Көчле бит син, әнкәй, түзем җанлы, мәрхәмәтле, изге күңелле. Миңа биргән яшәү көче өчен Ходай олыласын үзеңне. Мин яшим, әнкәй, син булганга. Тормышларның белеп кадерен, сиңа ныклы саулык телим, исәнлектә үтсен гомерең. Иртән уянгач йокымнан, әни беренче сүзем. Күзләрем күреп куана синең нурлы йөзеңне. Әнием куллары тигән ашны ашау күңелле. Әни кебек аңламыдыр бүтән кеше күңелне. Бәхетле булсын балам дип, син бик нык тырышасың. Үпкәләмим, кайчагында әзмәз генә ырышсаң да. Әнием, тик син булганга бәхетле көлүләрем, кояшлы якты дөньяда очынып йөрүләрем. Еллар кебек озын булсын әнкәем гомерләрең, кояш булып миңа мәңге яшәгесез әтием белән икәү бу җирдә сүндермичә яшәү учагын. Кадерле әниебез, кыдагыебыз, син өчен күңелдән матур гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, тигез гомер, шатлык куанышлар телибез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Кадерле Мәрьям Әббәсовна, матур гомер бәйрәмегездә кәефегез күтәренке булсын. Салават Фәтхетдинов башкаруындагы күркәм җырны бергәләп тыңлыйк әле.
Ürettin bizni yaşarga, turmuş kaderini bilip, kilgen ağırlıklarını da ötkerebildin külüp. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin anın rahmet. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin anın rahmet. Yaşadın gel bizinin işin, uylarını da gel bağla. Senin kebek merhametli olsa iyiydi her ana. Şeştelige nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin anın rahmet. Enkeyler kızını iskenderşirip otururuz. Belki koçkaş çaldıratırsız, müşterici verseniz de artık olmaz. Her vakitte yeneşede, yaşasan iyiydi şulay. Uzun ömür bilse idi, kulkesin Xuday. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin anın rahmet. Şeşteligin nasip asanda, yuğala bütün hasret. Barısı işin, enkeysin anın rahmet. Barısı işin, enkeysin anın rahmet.